Орден медальләрен тагып Бөек Ватан сугышы ветераны Анна Моисеева иртәдән кунаклар кабул итә. Бүген аңа 101 яшь тулды. Дәһшәтле сугыш елларын, сөйнешле җиңү көнен Анна Ивановнаның күп санлы орден медальләре хәтерләтә. Туган көне белән котлап район башлыгы изге теләкләрен җиткерде. Вы наша гордость. Мы гордимся, что у нас одна в республике, одна никто не брал. Берлин. Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутатлары Айдар Метшин, Олег Морозовның ярдәмчеләре дә котлау сүзләрен ирештереп, истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Вы для нас, для всех, пример храбрости, мужества, стойкости и, конечно, любви к жизни, к людям и к своей родине. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефедов исеменнән Эльмира Хуҗина ветеранга котлаулар җиткерде. Тракторчы шул ук вакытта шәфкать туташы һөнәрләрен үзләштерергә өлгергән 19 яшьлек Анна Моисеева үз теләге белән сугышка китә. Кыр госпиталендә эшли башлый. Җиңү флагын Рейхстагка кадау мизгелләрен дә бүгенгедәй хәтерли ул. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаек шәһәрдәшебезнең туган көне изге теләкләр концерт номерлары белән үрелеп барды. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.